Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Татарстан галимнәре суыкларга чыдам арышның яңа сортын үстергән. Соңгы 5 елда республикада авыл хуҗалыгы культураларының яңа 46 сорты булдырылган. Ырлыкларга кытлык юк икәнлеген хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Выращиваем растения. Они у нас промораживаются при низких температурах. Максат салкынга чыдам сортлар аша бертөклеләрнең уңышын арттыру. Галимнәр яңа сорт уйлап табу өчен тәҗрибәләр үткәрә. Мы здесь им минимальную температуру можем спустить минус 27. Без температураны 27 градуска кадәр киметә алабыз. Бу инде чик. Әгәр чыдаса, күрсәткеч югары була. Яхшы дип саналган сорт 21 градус суыкта да үсә. Язгы бодай өчен яңа төр ауруларга каршы иммунитет әзерләнә. Уңышлы килеп чыкса, аграрийларга азрак химикат кулланырга мөмкинлек бирә. Крупные фирмы, которые производят фунгициды. Бу сорт экологик яктан да чиста, чөнки аны ашламалар белән эшкәртергә кирәкми. Менделеевский районының әлеге хуҗалыгында бары тик үзебезнең орлыкларны гына чәчәләр. 10 төрле сорт. Чит ил шималыннан 2 ел элек үк баш тартканнар. У нас перед импортными семенами есть огромное преимущество. Безнең чит ил орлыклары алдында гаять зур өстенлегебез бар. Без үрчетә торган һәм уйлап тапкан сортлар Татарстан җиренә яраклаштырылган. Биредәге хуҗалыкта гына да чәчүлек өчен 1000 тонна орлык әзерләнгән. Республика буенча да тәэмин ителеш 100%. Мөршидә Җихан, Фирүзә Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бүген 1 апрельдән пенсия һәм социаль түләүләр индексацияләнә. Индексация 8,16%-ка үзгәрә. Ул Татарстанда яшәүче 82 мең кешегә, Бик Ватан сугышы ветераннарына, караучысын югалтучыларга яки инвалидларга, хәрби хезмәткәрләргә, Чернобыль атом электр станциясендәге авариядан соң цикләндерүдә катнашучыларга, эш стажы җитмәүчеләргә кагыла. 3 һәм 5 күрсәткеч буенча план үтәлмәгән. Әле 2021 елда гына булса бер хәл. Ул әле 2020-2019 елда да күзәтелгән, дип белдерде телләр турындагы законнарны гамәлгә ашыру буенча Совет утырышында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин. Эшлекле чарадан Мөршидә Җихан видеоязмасы. Республикабызда татар теле һәм рус телләре тигез хукуклы дәүләт теле дип игълан ителүенә быел 30 ел. Әмма без аның бозга әйләнүен сизми калганбыз. Күптән түгел тел комиссиясе утырышында бозның кузгалуы искәртелде. Юстиция министры Рөстәм Заһидуллин да үз чыгышын Конституциянең әнә шул 300 ел элек кабул ителгән канунын искә төшерүдән башлады. Татарстан Республикасы Конституциясендә татар һәм рус телләрен хакимият органнары һәм дәүләт учреждениелары эшчәнлегендә бер тигез куллану хукукы беркетелгән. Юстиция министры дәүләт телләре турындагы законнарның төрле өлкәләрдә үтәлү яисә үтәлмәү күрсәткечләрен атады. Аларны бирүче җаваплы оешма вәкилләре арасында Олег Хисамов хәреф хатасын төзәтү эшләрен кулашлаган проектлар белән таныштырды. Республика халкын татар телендәге илмә такталарда һәм мәгълүмат такталарында исемнәр һәм язулардагы хаталарны ачыкларуга җәлеп итү буенча конкурс үткәрелде. Конкурска модераторлык итү безнең институтка йөкләнгән иде. Конкурс барышында 3200 гариза кабул ителде һәм муниципаль хакимият органнары аша төзәтү эше оештырылды. Шул ук фәнни оешма мемориаль такта язулары, географик атамалар, тулаем топонимнар каталогын яңарткан һәм татар исемнәренең русчага тәрҗемә итү сүзлеген әзерләгән. Бу хакта тулырак Татарстанның гражданлык хәле актларын теркәү идарәсе башлыгы Гөлшат Нигъматуллина сөйләде. Ниһаять, паспорт һәм ЗАГС хезмәткәрләре өчен гомуми үрнәк бар, әмма аны федераль салым хезмәте аша гомуми реестрга кертергә кирәк. Тел белән бәйле четерекле мәсьәләләрне хәл итүне Казан шәһәре башкарма комитеты мәктәп һәм балалар бакчаларында мониторинг үткәрүдән башлаган. Шулар нәтиҗәсендә төрле юнәлештә эш планы төзелгән. Шуларның берсе татар теле укытучыларына, балалар бакчалары тәрбиячеләренә семинарлар уздыру. Бу семинарлар өчен, аларны дәвам итү өчен мин татар теле комиссиясына һәм шәхсән Марат Готовичка бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Гомумән Марат Готович быелгы күп башлангычларның дәвам ителүен теләде. 2022 елда да. Һәм инде без комиссия белән дә уртак эшләрне алып барачакбыз. Утырышта катнашучылар аерым алганда Илшат Әминов масса күләм мәгълүмат чаралары исеменнән үтенечен җиткерде.
Хотелось бы обратиться с просьбой, чтобы в Министерстве промышленности, Минздраве, Минцифры, Агентство инвестиционного развития, Комитета по туризму и в Минэкономике появились люди, которые способны на 2 государственных языках доводить до населения социально значимую общественную информацию. Спасибо. Бу үтенеч түгел, таләп булырга тиеш. Мондый таләпне утырышта онлайн һәм офлайн катнашкан кайбер район хакимияте башлыкларына да юлларга кирәк. Киләсе утырышта әлеге һәм кәгазьдә генә язылган планнарның үтәлешен тикшерәбез дип нәтиҗә чыгарды Татарстан премьер-министры Алексей Песошин. Есть законодательство республики о государственных языках. Его нужно просто выполнять. Для того, чтобы выполнять, нужно просто работать. Поэтому я прошу обратить на это внимание, усилить работу. Через месяц, если будет необходимость, по результатам доклада Василия Гаязовича, мы еще раз встретимся. Уже не для того, чтобы рассказывать сказки. Спасибо. Мөршидә Җиһан Гөлнара Муллахмәтова, Татарстан яңалыклары. Бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә башкаланың Кыл Шәриф мәчете имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Сүзне Миңназым Сәфәровка бирәм. Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Biz Müslümanlar için zor әзерлекләр белән көтеп алынган улуг Рамазан айы килеп җитте. Бүген ясту намазыннан соң беренче тәравих намазы укыла, ә иртәгә уразаның беренче көне. Бу уңайдан без бүген студиягә кунак итеп Татарстан мөфтие урынбасары, Башкаланың Кыл Шәриф мәчете имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәновны чакырдык. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хәзрәт, менә уразалыгыңны уңга сулга таратып йөрү кешене шулай ялтырга тырышу зур гынхлардан санала дигән сүзне ишеткәнем бар. Уразаның тагын нинди шартлары бар менә бу кәпрәймәстән һәм башкаларны исәп калмаганда? Рамазан Шәриф айы ул тәрбия айы, гыйбадат айы, Коръан айы. Шуңа күрә безгә бик сак булырга кирәк, һәм дөрес аңларга кирәк уразаның мәгънәсен. Ураза бит ул фақат шушы ризыкларыбыздан, эчемлекләребездән билгеле вакытта гына тыелып тору түгел. Ураза ул шулай гали, телләребезне дә тыеп тору, кулларыбызны да гынаһлы эшләрдән тыю, һәм инде үз өстебездә эшләү. Ул да булса, шушы изге Рамазан Шәриф айының сансыз әҗер савапларына ирешергә телибез икән, без үзебезнең холкыбызга, үзебезнең нәфсебезгә, җаныбызга игътибар биреп, үз өстебездә эшләргә тиешлебез. Дарудан баш тарту бәрабәренә ураза тоту дөрес буламы? Үзләрен дәвалаучы табибларга мөрәҗәгать итеп, белешергә киңәшләшергә кирәк, киңәш итәбез. Чөнки бар шундый мәсәлән дарулар, шушы сахар вакытында эчәсең дә көне буе кирәк түгел, йокларга ятканда гына эчәсең бит инде. Бар дарулар мәсәлән көн дәвамында эчеп торырга кирәк, кешенең шушы сәламәтлеге өчен. Шуңа күрә бик игътибарлы булып, иң әүвәл табиблар белән аралашырга, сөйләшергә, киңәшләшергә без тәкъдим итәбез. Фидия һәм фитр садакалары турында да кысача гына аңлатып китсәгез. Фидия белән фитр садакасы махсус Рамазан Шәриф айында бирелә торган ул садакалар бит инде фитр садакасы ул тиешле булган Рамазан Шәриф айына без ирештек икән. Һәрбер җан иясе өчен гаиләдә булган әйемебез фитр садакасын тапшырырга тиешлебез. Рамазан Шәриф айының беренче көненнән алып ахыргы көненә кадәр әйеме уразага иткәннә кадәр фитр садакаларын без тапшырырга тиешлебез. Ай дәвамында безнең Ханафи мазһабында һәм шулай фидия садакасы да билгеләнгән. Әгәр берәү ураза тота алмый икән җитди сәбәпләр аркасында, һәм инде казада кылу мөмкинлеге юк икән, ярамый мәсәлән сәламәтлеге аркасында, бу кеше һәрбер тотмаган көне өчен иң кимендә 300 сум акча тапшырырга тиешле булачак. Ә инде әгәр дә бер һәр көн өчен яна дөрес аңларга кирәк. Мискиннәрне, фақирләрне, мохтаҗларны ашатырга кирәк. Аның максаты шунда. Һәм инде әйтергә мөмкиннәр, әмәнә мөмкинлеген булмаса, әйеме, нишләргә дигәндә, юк икән, Аллаһ Тәгаләгә ялварыбыз, тәүбә кылабыз. Кушканнарны үтәү һәм тыелганнардан тыелып тору бер Рамазан аенда гына түгел, гомумән тормышыбызда аерылгысыз бер мәҗбүрият булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Рамазан айы башланып китү белән котлау сүзләрен Татарстан Республикасы Диния нәзарәте башлыгы Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җиткерде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Рамазан айларыбыз мөбарәк булсын. Сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә Рамазан ае кергәндә җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм таму капкалары ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә дип әйтә.
Башка бер хадистә, кем Рамазан айында уразада булса, ураза тотса, иман белән бергә, вахтисабан, һәм Раббыбызның мәрхәмәтене өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Башка бер риваятта ман кама Рамаданан, ягъни кем Рамазанны гыйбадәттә үткәрсә, ягъни таравихлар укып гыйбадәттә булса, аның да барча гөнаһлары гафу ителер дип әйтәләр. Иншалла гаит көнендә шипшиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен. Аллаһ субхана ва тааля тотачак уразаларыбызны, биреләчәк фитр садакаларыбызны кабул итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән сау булашабыз. Сау сәламәт булыгыз.